Кунаклар түгел, волонтерлар шакый. Аларның бу фатирга беренче тапкыр гына килүләре түгел. Язын да яшьләр апаны азык төлек белән тәэмин иткән. Әйберләр китергәнсез, Аллаһның рәхмәте булсын, ярдәм иткән өчен, безне хөрмәтләгән өчен. Токмаш, кунбагыш майы, балык консервасы, шикәр кымы, Нәкия Вәлиева да кирәк-яракларны бүген беренчеләрдән булып кабул итеп ала. Яз көнендә булган вакытта булды бик күпләр ярдәм иттеләр. Спасибо. Довольно. Это надо ведь купить и самой. Әлеге яшьләр төрле оешмаларда эшләсә дә, бер-берсе белән күптәннән таныш егет-кызларны игелекле гамәлләр берләштерә. Нурлат районында гына ул яшьтәгеләргә ярдәм итү максатыннан 107 волонтер кушылган. Звоноклар безгә килеп тора. Звоноклар кабул итү белән без инде кибетләргә барып, азык-төлек продуктлары җыеп, аларны адрес буенча китереп җиткерәбез. Республикада пандемия чорында ярдәмгә мохтаҗлар өчен кайнар линиядә эшли. Аның номерын экраннарда күрәсез. Гариза кабул ителгәннән соң өйгә волонтер киләчәк. Волонтерлар кибеткә дә, даруханәгә дә барып кайта. Бу 65 яшьтән өлкән һәм сәламәтлеге шикле кешеләрне кайгыртып эшләнә. Руслан Судинов, Зөлфия Галиуллина, Алмаз Ахмәтҗанов, Яңа Гасыр каналы.